Күкмарада өлкәннәр көненә багышланган ярминкә үтте. Быелны биредә сәүдә мәйданчыгы гына түгел, игелек кәрзиненә теләге булган һәркем җиләк-җимеш, яшелчә, күмәч алып килә алды. Бу акцияны Тылсым халыкка социаль хезмәт күрсәтү комплекслы үзәге хезмәткәрләре оештырды. Максаты өлкәннәргә игътибар күрсәтү, эш белән генә түгел, азык-төлек белән дә ярдәм итү. Бу ярминкәдә пенсионерларга яхшы ташламалар, бүләкләр дә каралган. Рәхмәт бик зур. Ярминкәгә Күкмара районы башлыгы да килде. Сергей Дмитриев районда кече фермерларның эшчәнлеге өчен барлык шартлар да тудырылган ди. У нас есть площадка для выращивания овощей. Мы создали на площадке 300 гектаров орошаемую зону. Там и все условия созданы. Там у нас только работает 3 фермера. Эта площадка готова еще принимать наших желающих. Зур Сәрдек авылының Хәмзә Хисмәтуллин корылыклы җәйдә дә 1 гектардан 500 центнер уңыш җыеп алган. Ашлык инде 20-30 центнер чыкса, яшелчә уртача 300-дән 1000 центнерга хәтле чыгарган мөмкин. Һәм бәядәге инде ашлыкларга караганда бүгенге көндә кыйммәтрәк. Киштәләрдә ит, яшелчә, ашлык, бал, ысланган азык-төлек тәкъдим ителде. Сыйланып кына калмыйча, кунаклар район иҗат төркемнәренең концерт программасында тамаша кылдылар. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динар Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.